Hayırlı kеш efirde yanılıklar stüdyoda men Rimma Avzalova bugünkü çıkarılışta. Birdemlik bilen güçlübüz. Müslimliler Rossiya günün zorlap belgilep ötdi. Rahat tasın jeyge kanikul. Bolalar lagerda selametliklerini nığıta hem dostlarda taban. Hazırlarga ham boshqa voqealar haqında to'liq o'xshash ishlarning turli usullari bor. Müslimning Kama mexanikalashtirilgan texnik stansiyasi direktori Rustam Hakimovni rayon boshlig'i ishmakarlarga o'rnak etib qo'ydi. Haligi uyushma bir necha yil davomida yilning boshqa tubaklarini ham texnika mexanizatorlar bilan ta'min etdi. Bu atnada 11 mexanizator kombaynlarda Rostov o'lkasina ketdi. Rayondashlarimiz unda urib-jiyu ishlarida yordam etishak. Alğa taban, iyun başı türlü bayramlarga boy buldu. Rossiya günü oңайından Müslimde velo yürüyüş uzdı. Velo yürüyüşte qatnaşuşular гадәттә район үзәге урамнары буйлап хәрәкәт итә иде. Бу юлы чара кояшлы ак ял зонасында үтте. Бәйрәм татар ихатасында старт алды. Тулырак алдагы сюжетта. Müslim балалар сәнгать мәктәбе укучылары вело йөрештә катнашучыларны патриотик җыр белән сәламләде. Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы гимннарын тыңлаганда кушылып җырлаучылар да булды. Район башлыгы Альберт Хуҗин 14 яшьтә тулган бер төркем укучыларга Россия гражданины паспортларын тапшырды. Һәр бер милләт үзенең гореф-гадәтен саклап килгән бүгенге хәтлек, телен саклап килгән. Мәктәпләрдә аларны өйрәнергә мөмкинлекләре бар, әйме? Меңләгән еллык тарих һәр берсе үзенең үзенчәлеген саклап калса да, biz kim desek, biz Rossiyada yaşamışlar diye aytamiz, aymi? Biz birdam deb aytamiz. Men bek shod, men bek g'ururlanam. Kelajakda o'zimizning Rossiyaga o'sishni, o'zimning de ilishimni kiritam deb umidlanam. Sport charalarına ko'p kishi keldi. Mana veloprobeg boshlandi. Xalq bek ko'p. Butun kishilar tilab keladilar. Вело йөрештә 1000 артык райондашыбыз катнашты. Велосипедчылар туган җиребезнең табигаты белән хозурланып, кошлар җырын тыңлап, матурлыкка сыкланып, ак буйларын урап килделәр. Без туган якның өйрәнү музееннән килдек. Балаларыбызны йөртеп менә шу велопробегка бергә күңелле итеп, йөреп кайтырга, табигатны карарга, безнең матур җирләрне кабаттан күрергә дип. Бик күңелле мондай очрашулар. Без һәр вакыт теләп, үз теләгебез белән катнашабыз. Киләчәктә дә бергә шушай матур иттереп, илләребез тыныч булып, шушындый матур очрашуларда очрашырга язсын. Бүген без инде монда оешмалар белән бергә җыелдык. Үзебезнең лицейбез һәр вакытта актив катнаша. Балалар, әти-әниләр барысы да җыйналышып бергә килделәр. Бик күңелле. Балаларыбызга тамыр катнашыштык. Бераз хәл белештек. Актив тормыш алып баручылар спортка гашыйклар бүләкләрдә алды. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе иң актив коллектив буларак мактау грамотасын алды. Алсу һәм Марс Бахауовлар гаиләсе иң актив гаилә буларак бүләкләнде. Алар өч кызлары белән Пантон күпер аша чыгып, иске вәрәштән үк велосипедта килгәннәр. Вело йөрештә иң яшь катнашучы 4 яшьлек Самир Хабибуллинны, иң өлкән кеше буларак 79 яшьлек Илгиз Низамовны билгеләп үттеләр. Без Бахауовлар гаиләсе, без иске вәрештән килдек. Безнең яңа күпер ясадылар да, без шуннан чыктык. Сәпиттә бөтенебездә. Без безнең җиңүебезгә бик шат. Без һәр көнне апаебыз белән эшкә дә сәпиткә чыгып йөрибез. Шуңа сәпиттә йөрүбезгә бик ошый һәм Күпер ничек соң? күпер безгә ошады, теге ни әйбәт тота да һәм кыска да. Тиз чыгып җиттек. Бәйрәм күңелле узды. Велосипеды булмаганнар да аптырап тормады. Музыка астында рәхәтләнеп биеп күңел ачтылар. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Районыбыз өлкәннәре дә бәйрәмгә җыелды. Өлкәннәр сабан туен үткәрү традицияга әйләнде. Апа-абыйлар милли гореф-гадәтләрне яңартып, гармунга җырлап биеп күңел ача. Өлкәннәр сабан туеннан Фәрида Гайнетдинова репортажы. Көннең бераз болытлы булуына да карамастан бәйрәм мәйданына байтак өлкәннәр җыелган иде. Бәйрәм чарасын районның иҗтимагый советы рәисе Рушад Султанов һәм хезмәт ветераны Лилия Усманова алып барды. Өлкәннәрне бәйрәм белән тәбрикләргә район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов һәм социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова килделәр. Һәр вакытта менә шулай актив булып калыгыз, районыбызның иҗтимагый тормышында актив булып яшәгез һәм инде безнең балаларыбызга үрнәк булыгыз, һәм инде бу чынлап та киләчәктә шушылай булыр, һәм инде бергәләп матур итеп бүгенге чараны үткәрик, ял итик,
күркәм итеп, матур итеп бәйрәм итик. Бәйрәм чарасы әлбәттә бүләкләрсез дә узмады. Ирек Салажанов шушы көннәрдә үзенең 70 яшьлек олуг юбилеен билгеләп үтүче мәгариф ветераны, Сүммәс дәрт ветераннар клубының актив әгъзасы Марис Тимергалиевка район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов юбилярга Татарстан Республикасы ветераннар советының мактау грамотасын һәм истәлекле бүләк бирде. Барыгызга да активлык телим. Биргә җырларга мөмкинлекләр, сәхнәдә, мәйданда сезнеке, төрле уеннар өчен мөмкинлекләр тудырылды. Азмы күпме безнең бүләкләребез дә бар. Өлкәннәр арасында узган 3нче буын 15нче республика күләм спартакиадада актив катнашкан бер төркем өлкән спортчыларга Россия Пенсионерлар союзы мөслим бүлегенең рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. 19 июнь көнне моннан 50 ел элек кызыл туйларын үткәргән һәм бүгендә үрнәк гаилә булып яшәүче Креш Шуран авылыннан Фаягыл һәм Әбүзәр Гайнетдиновлар да хөрмәтләнде бәйрәм барышында. Өлкәннәрнең дә, яшьләрнең дә барыбер авыр эшләрдән соң юл итеп аласы килә. Менә шундый максаттан район администрациясының да безгә теләктәш булуыннан файдаланып, менә без соңгы елларда бик матур ветераннар сабантуй үткәреп киләбез. Онда үзебезнең мөмкинлектән чыккан уеннарда катнашабыз, җырлыйбыз, яшьлегебезне искә алабыз, очрашмаган чордашларыбыз белән очрашабыз. Безгә бу сабантуй зур мотивация бирә, яшәү көчен арттыра. Өлкәннәр өчен бу бәйрәм бик кирәк дип уйлыйм. Чөнки алар лаеклы ялга чыкканнан соң үз дөньяларына, жүгереп кенә эшләп йөргән җирдән стенага килеп бәрелгән кебек, үз өйләренә бикләнеп, үз дөньяларында гына калалар. Ул бигрәк тә актив пенсионерларга, актив кешегә активларга бик уңайсыз. Тиз генә ул үзенең әле ул чорына, лаеклы ял чорына күчә алмый. Менә шуңа күрә аларга менә шу җыелырга, уртаклашырга, менә шу чорда бер-берсен белән киңәшеп, ничек аннан чыгалдылар алар, сөйләшергә, бер аралашырга бер җай кирәк. Сабантуйда өлкәннәр җырлап биеп кенә калмадылар, ГТО нормаларын тапшыруда да үзләрен сынап карадылар. Бәйрәм чарасы Сүммәс дәрт ветераннар клубының матур җырлары, биюләр һәм кызыклы уеннар белән үрелеп барды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Русшуган авылында яшәүчеләр Троицаны бәйрәм итте. Троица халык йолалары һәм ширкәү кагыйдәләре белән үрелгән бәйрәм. Аны бәйрәм символына бәйле рәвештә каен бәйрәме дип тә атыйлар. Троицада район хакимияте вәкилләре дә катнашты. Троица православие диндәгеләр өчен зур бәйрәм. Троицаны каен бәйрәме дип тә йөртәләр. Бәйрәмдә каенны бизәү йоласы да бар. Бу көнне өйләрне һәм ширкәүләрне яшел төстәге ботаклар белән бизиләр. Ежегодно мы проводим уже традиционные, ставшие для нашего села праздник Троицу. Игры, забавы, готовим уху для нашего населения. Также мы печем наши замечательные блины. Для детей наших замечательных, любимых конфеты, угощения. Троица является русским народным праздником. Каждый год наш народ празднует этот праздник. Начинается все с церковной службы. Как обычно, мы почитаем наших взрослых, почитаем наши русские традиции, делаем наши русские народные блюда, угощаем людей. В общем, это праздник наш русский, праздник русской березы. Почитается береза, веточки березы почитаются. Береза является русским деревом, испокон веков она русским деревом является. Русшуган авылында бәйрәм быел 5нче мәртәбә үткәрелде. Троица халыкны берләштереп кенә калмый, аларны бер-берсенә якынайта да. Троица – это православный праздник, отмечается на 50-й день после Пасхи, день схождения Святой Троицы, Отца, Духа, Святого Духа. Символом праздника является березка, вот она у нас сегодня такая нарядная стоит, и весь праздник крутится вокруг этого дерева, вспоминает его приметы, что хорошего для дома, для семьи несет в себе это дерево. Бәйрәм төрле районнардан рус фольклорын яратучыларны үзенә җыйды. Сәхнәдә театральләштерелгән тамаша күрсәтелде. Бәйрәмдә катнашучылар Черемушка ансамбленә һәм балалар фольклор коллективына кушылып җырлады. Приехали из Казани. Тут весело очень, много всяких развлечений, перетягивание каната, на коромыслах носить, то есть конкурсы за всякие сладости, призы для детей, концерт классный, родственников очень много у нас тут. Всегда очень любим в деревню приезжать сюда.
Бәйрәмдә рус халык җырлары яңгырады, уеннар аеруча кызыклы булды. Канат тарту, копчы киеп сикерү, сикерткеч вә йөгерү кебек уеннарда яше дә, корты да җитезлекләрен, осталыкларын сынады. Бәйрәмдә ул китапханәчесе Ирина Каткованы зурлап лаеклы юлга озаттылар. Чара ахырында уллары махсус хәрби операциядә булган әтияниләргә җирлек башлыгының рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Корбан гаете хош тәмамлануын күрсәтүче ислам дине бәйрәме ул Ураза гаетеннән соң 70 көн узгач Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләп үтелә. Мөселманнарның иң зур бәйрәме Корбан бәйрәме күпчелек мөселман илләрендә дәүләт күләмендә билгеләп үтелә. Татарстанда ул рәсми ял көне. Гадәттәгечә бәйрәм уңаеннан чаралар районыбызның барлык мәчетләрендә дә узды. Иртәнге сәгатьләрдә Җәмигъ мәчетендә бәйрәм намазы, Коръән аятлары укылды, вагаз сөйләнде. Район башлыгы Альберт Хуҗин мәхәллә халкын бәйрәм белән тәбрикләп, ил көнгә иминлек, бәрәкәтле тормыш теләде. Бәйрәм намазына килүчеләр өчен мәчет ишек алдында чәй табыны әзерләнгән иде. Корбан бәйрәме Иске Вараш авылының мәчет янында гына урнашкан Сабантуй мәйданчыгында да оештырылды. Бирегә бердәм булып бөтен авыл халкы җыелды. Иске Вараш авылында әтинең туган авылы бу. Шуңа үземнең жүрәк чакыру белән килдем. Бик матур оештырганнар, бик күркәм. Һәммәсенә дә сәламәтлек, бәхет, шатлык, сабырлык телим. Авыл җирлеге башлыгы Зөлфия Галиева мәхәллә тормышында актив катнашканнарга авыл советы башкарма комитетының рәхмәт хатларын, иганәчеләр әзерләгән бүләкләрне тапшырды. Корбан итен әзерләп китергән авыл агайларына авыл халкы исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткерде. Бу улы бәйрәмгә авылыбызның егетләре, ураза вакытында мәчеткә йөргән егетләребез, тәрәвих намазына йөргән егетләребез сарыкка акча җыеп, шулай итеп корбан сарыга алып, бүген аны чалып, үзебез шушы иске авылыбызның мәчет кырында корбан шулпасы пешерәбез. Бүген инде бөтен авылдашларыбызны Вәрешбаш җирлегендә Вәрешбаш авылы кергән Вәрешбашлыларны да кунакка чакырып, кайткан кунакларны да кунакка чакырып, улы бәйрәм оештырырга булдык. Авыл имамы Расих Сабитов чараны Коръән аятлары белән ачып җибәрде, вагаз укыды. Шушы бәйрәмгә дип сарык чалдырдык һәм шул сарыктан инде казан асып, аш пешереп, бөтен авылдашларыбызны җыеп, шушы Корбан бәйрәмен уздырырга дип ниятләп, шушында менә авылдашларыбыз да килде. Аларга да бик зур рәхмәт. Аларның барсының да суйган корбанлыкларын Аллаһы Субхана ва Тәгалә кабуллардан кылып, аларның бәндәчелек белән эшләгән гөнаһларын, хата кимчелекләрен гафулардан кылып, кабуллардан кылса иде. Һәр авылда зур казанда ризык пешерүче, олы кисмәкләрдә ачык камыр кабартып, халыкны кайнар кыймак белән сыйлаучы осталар бар. Иске Вәрештеләр мондый кыймакны Гөлшат Нуриевага ышанып тапшырган. Безнең инде кыймак өчен алына җылы авыл сөте, аннан соң шу җылы сөткә салабыз. Чүпрә, шикәр комы, тоз, йомырка һәм бик яхшы итеп тугылыйбыз. Әзер камырга bir şey калагы лимон кислотасына, bir олы аш калагы şey содасы салам да, кап кайнар су өстәп шуңа болгатам да һәм шушы кыймак камырын болгатып куям. Мәйданчыкта балалар өчен уеннар оештырылды. Яше карты мәйдан уртасында уртак көч белән әзерләнгән мул табын артында сыйланды. Дини йолаларны үтәп яшәү, бәйрәмнәрне мул табын артында бергәләп үткәрү күркәм гадәткә әверелсен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 27 май китапханәчеләр көне районыбыз китапханәчеләре һөнәри бәйрәмнәрен соңрак билгеләп үтте, әмма бу аларга рәхәтләнеп күңел ачарга комачауламады. Бәйрәм чарасына район үзәк китапхана хезмәткәрләре һәм авыл китапханәчеләре җыелды. Китапханәчеләрне тәбрикләргә район башлыгы Альберт Хуҗин, аның киңәшчесе Рафаэль Шарифуллин һәм район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова килделәр. Без инде генә чара булса да сезгә таянабыз һәм сез һәрвакыт алдынгы рәттә безнең белән менә бергәләп матур иттереп ул чараларны үткәрәбез. Самое главное инде иртәгә югары дәрәҗәдә белемле иттереп, матур иттереп. Икенче яктан бик оригиналь киләсез. Шулай бит инде балаларга һәрвакыт шунда альбомнар кистереп, шунда нәрсәләр ябыштырып торасыз, ягъни итәсез. Балалар да бик яратып, менә шундый уеннар аша, шундый ниләр аша инде монда тартыла.
Район башлыгы нәтиҗәле хезмәтләре өчен бер төркем алдынгы хезмәткәрләргә район башлыгының мактау грамоталарын һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Марина Бәдретдинова үзенең тәбрикләвендә китапхана хезмәткәрләренә һәр эштә актив катнашканнар өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сезгә алга таба да сау сәламәт булып, менә шулай итеп эшегездә бер-берегез белән матур мөгамәләдә булып, әле бик күп кенә еллар сезнең белән шул бәйрәмнәребезне бергә үткәрергә булсын иде. Иң изге теләкләр сезгә, зур рәхмәт кызлар. Үзәк китапхана директоры Айсылу Мадиярова хезмәттәшләрен бәйрәм белән котлап, яңа җиңүләр һәм гаилә иминлеге теләде. Китапхана бүген замана таләпләренә туры килгән. Китап укучыларыбыз өчен барлык китаплар да бар. Алар инде бик яратып укыйлар безнең бүгенге көндә психология, зарубежка китаплар инде без грантлар отып торабыз. Шул грантларга инде китапханабыз тулыландырыла. Китапларны эшкәртү бүлеге китапларны эшкәртеп 27 авыл китапханәсенә тарата. Матбугатларга язылабыз. Барлык эшләргә бөтен уңайлыкларда тудырылган. 30-40 елга якын китапхана эшендә хезмәт куйдым. Китапхана кешен бик яратып башкардым. Китапханада эшли башлаган вакытларда белән бүгенге көнне чагыштырсаң бик зур аерма бар. Бүгенге көндә әле китап укучылар бар. Төрле яңа китаплар сорап киләләр. Менә шул китапларны да инде һәр вакыт табарга, алып кайтырга тырышып, китап укучыга җиткерергә тырышам. Бәйрәм чарасы дәртле җырлар һәм күңелле уеннар белән үрелеп барды. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Укучылар каникулларда балаларның җәйге ялын файдалы һәм күңелле итү максатында лагерьлар эшли. Бу атнада Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерендә беренче сменаны ачу тантанасы узды. Район башлыгы Альберт Хужин да килде. Беренче сменаны ачу тантанасыннан безнең репортаж. Исәмсез хәерле кичләр, ничек хәлләрегез? Урман иле лагерінің бірінші сменасында 56 бала ял итә. Бу сменага нигездә бюджет оешмаларында хезмәт куючыларның балалары җыелган. Алардан тыш авыр тормыш хәлендә калган гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары да бар. Мы решили вспомнить традиции и эту смену посвятили сказкам. Как и в любом классическом лагере, у нас есть какой-то режим. Вот. И также, например, у нас есть театралы, секция, и ребята там ставят сказку, которую сегодня мы покажем на открытии. Сказка будет Суанасы. Наш отряд! Чап-чап! Наш девиз! Одному хорошо, вместе слаще! Ике отрядка бүленгән балалар үзләре белән таныштырды. Җыр-биюләр, сәхнәләштерелгән күренешләр тәкъдим итте. Район башлыгы Альберт Хужин балаларга бәйрәм тәбрикләвен җиткерде. Күңелле яллар теләде. Бик шат барыгызны монда күрергә. Это большая ответственность. Уважаемые дети, мы вам желаем чему-нибудь научиться, найти новых друзей, бер-берегез белән аралашып, матур иттереп, нәрсәгәдер өйрәнергә. Когда-то сам тоже 2 года подряд в первую смену был в пионер-лагере. Всем можете приехать сюда, в лесной лагерь. Тут все весело, все круто. Всем хочу, чтобы все приезжали сюда и отдыхали тут. Мен үзем гитарист та инде, баянист та, җырчы да инде без. Монда мастер-класслардан без җырлыйбыз да инде. Менә ВДВ абыйлар килгәч рәхәт булды. Отжимания сдавайттык, подтягивание, наклоннар. Безне ашханада әбәт итеп ашаталар. Котлетлар белән, рис вареный белән, суплар. Ничә тапкыр ашыйсыз көнне? 5. Монда миңа нык мотор, ошый безне монда волейболда уйнаталар. Апаем фояс, уйный гитара да без бөтенбез аңа кушылып җырлыйбыз. Безгә монда нык ошый, безне вожатыйлар. Нык тәртипле, әйбәт, акырмалар алар безгә. Һәм яраталар безне. Лагерда ял итү һәм сәламәтлекне ныгыту өчен бөтен шартлар да бар. Спорт мәйданчыклары эшли, төрле чаралар оештырыла. Балалар көнгә берничә мәртәбә кайнар ризык белән туклана. Иң мөһиме табигать кочагында ял итә. Нарат урманының һавасы гына да ни тора. Урман илендә гадәттәгечә тагын 2 смена булачак. Икенче смена спорт юнәлешендә эшләячәк. Өченче смена алдынгылар хәрәкәтендә катнашучыларны бергә җыячак. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Балаларның җәйге ялын файдалы итү өчен барлык шартларда тудырылган бер төркем балалар урман или ел һәм сәламәтләндерү лагерында көч тупласа, укучыларның күпчелеге вакытларын мәктәп яны лагерьларында үткәрә. Ел һәм сәламәтләндерү лагерьларында рухи һәм физик сәламәтлеген ныгыта. Теманы Гөлназ Җәлилова дәвам итә. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим Михайловка урта мәктәпләрендә 2 июньнән мәктәп яны лагерьлары эшли. Аларда барысы 270 бала ял итә. Балаларыбызның иҗади физик мөмкинлекләрен ачу өчен төрле конкурслар, иҗади бәйрәмнәр, очрашулар үткәрәбез. Алар белән бергә кызыклы җәен үткәрергә тырышабыз. Моның өчен вожатыйларыбыз bütün сәләтләрен ачырга тырышалар. Каникул башланды дип мөгаллимнәр эштән туктамый. Аларның күбесе лагерьда вожатыйлар булып эшләүләрен дәвам итте. Бик тә кызыклы итеп үткәрергә тырышабыз инде без. Монда инде төрле возрастной категория балалар бар. 1 класска керә торган балалардан башлап 5-6 класс битергән балаларга кадәр. Балаларга төрле чаралар үткәрергә тырышабыз. Кызыклы булсын дип инде. Бик тә итеп ошаталар. Балаларның әти-әниләре һәрберебез инде группа создавать иттек һәм әти-әниләргә бик ошый, рәхмәт әйтеп һәр көнне язалар. Лагерьга йөрүче балалар өчен әти-әниләр тыныч, вакытлары олылар күзәтү астында кызыклы һәм файдалы шөгыль белән үтә. Тамаклары тук. Әминәнең әнисе Резидә ханым укытучы. Бүгенге көндә Тату сыйныф серләре бәйгесендә җиңү яулаган сыйныф белән Анапа шәһәрендә командировкада. Әминәгә буйыгып өйдә утырырга сәбәп юк. Мине әти алып килә. Иртән ул мине киендерә, ашата. Аннан соң ул мине лагерьга алып бара. Лагерьдә без 8-дә зарядка ясыйбыз, аннан соң завтракка барабыз. Потом без барабыз отрядларга. Отрядларда без рәсем ясыйбыз һәм уйныйбыз. Мәктәп яны лагерендә балаларга 3 тапкыр ашарга әзерләнә. Бу эшкә мәктәп пешекчеләре җәлеп ителгән. Иртәнге ашка инде безнең һәр көнне фрукты, напиток керә һәм һәр көнне безнең сөтле бутка бирәбез без. Бутерброд май белән бирәбез. Инде обед вакытында инде безнең обязательно итле ашлар бирелә. Салат бирелә, итле аш бирелә. Второе тагын итле була инде. Бер үк вакытта Мөслим урта мәктәбендә оештырылган хезмәт һәм ял лагерендә яшүсмерләр физик һәм рухи сәламәтлеген ныгыта. Аларга нигездә 8-нче сыйныфны тәмамлаган укучылар йөри. Укучылар инде монда безнең инде мәктәп территориясендә инде эш башкаралар. Шүпләрдән арындырабыз инде тротуарларны. Шулай ук инде эш дәверендә инде төрле спорт чаралары үткәрәбез инде. Күңелле конкурслар үткәреп, балалар инде безнең инде шул вакытта эшләр дә, ялда итәләр инде. Балаларның җәйге ялы әле дәвам итә. Яңа уку елында барысы да яңа көч туплап, исән-сау килсеннәр. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Сүнмәздәр ветераннар клубында өздереп гармонда уйнаучы егетләр байтак. Яшьтә булсалар да гармонын ташламаган, гармон уйнаудан ләззәт һәм самими рәхәтлек табалар. Шуларның берсе Салавыз Мухан авылында яшәүче Марс Тимергалиев. Марс абый белән Фәридә Гайнетдинова аралашып кайтты. Сүнмәстәр ветераннар клубы концертларында, клубның гармончылар ансамбле чыгышларында дәртләнеп гармон уйнаучы Марс Тимергалиевны күпләр таный торгандыр. Чөнки гомере буе мөгаллим булып эшләгән Искәлмәт егете ничә буын укышлар чыгарган хөрмәтле укытучы да әле. Ә менә гармон уйнарга тартылуы үзе әйткәнчә бик кызыклы аның. Минем 9-нчы класста укый башлаганда гармон туп карагарым юк. Әти мәрхүм магазинга кергәч, мәҗбүр генә гармон алдырган күрше бабай. Алып кайта әле 2 малайым бар. Уйнарлар, уйнамасалар ашарга сорамас дип. Гармон, ире гармон барлыкка килгәч, кычкырта башладым инде. Һәм бер айда мин шактый гына көйләр өйрәнгәнем. Видимо, сәләт булган, башны музыканы аңлавы, клавишлардан чыккан тавышны йөрәк баш аңлый. Һәм шушыннан көйләр барлыкка килә бит инде. 1973 елда Салавыз Мухан мәктәбенә эшкә яшь егет Марс Тимергалиев килә. Биредә гармон уйный белүче яшь белгечне 5 куллап каршы алалар.
Muzikani anglao bu notalar boyunca tugul. Min notalar boyunca oynay bilmeyim. Spesialist tugul. Min kini oturup alam da iştengine jırlap karayım. Hem şunun boyunca klavişlerini, tavuşlarını anlap güler çıkaram indi. Köpçülük garmonçular şulay. Бүгін аның үйінде үш гармоны бар. Оларның барысы да екі ретлі хромка гармонлары болса да, тавышлары белән бір-бірсеннән айырылалар ди гармончы үзе. Bu medeniyet yurtunun garmonu Sünmeztet ansambelinde yürüyüm bilindi miyim? Anda üç garmonu alıp kayttılar. Hem bu garmonu onun hani saviyana da major deyip iyite minan onla bitirmeyim. Bu garmonlar külengen talyanga. Birisinden Belarus garmonu, ikincisi tozu Xronka. Belarus garmonu onun tavuşları azırak özgere, ol kişilerin mecliste jırlatır için oңайлыраак тавышлар туры китә торган гармон. Гармон белән чыгыш ясаудан бушаган арада Марысабый агачтан төрле эшләнмәләр ясау белән дә бик яратып шөгыльләнә. Ихаталарында аның көннәр буе яратып эшли торган үз пишмагы да барлыкка килгән. Биредә нинди генә кораллары юк та, агачтан нәрсәләр генә ясамаган. Безнең әти бик оста кеше иде, якын тирәдә ул мичтә чыгарадыр, өйдә саладыр, ул тәрәдә дә ясыйдыр, ишектә ясыйдыр, бөтен белән эшлидер. Benim şundan koşkan bulgadır indi. Bana işler bilen indi işlegen vakitte bir şamurlarına vakit bulmadı. Novi şurşunu boyunca işledim kubrak. Benim bilim de şu teknoloji boyunca bilindi. Ben bağalara şu teknoloji dersler yapardım. Teknoloji, şirşini. Teorisini polностью bilem. Şirşini bilgen kişinin de başka birlerini bile degen söz. Hem tügel bula çünkü şirşinin tügel fen ol. Марысабый тормыш иптәше Раушан апа белән икесе дә бер авылдан күрше булып яшәгәннәр. Шуңа күрә дә берсен-берсе бик белеп озак итеп йөреп гаилә коралар алар. Марыс белән күршеләр бер яркылыгына шушы иске Әлмәт авылында туып үстем мин дә. Илек бит безнең вакытта кызлар гармончыларга бик нык кызыга идек бит инде. Гармончы булса иде ярың дигән җырлар да бар бит инде. Онсы да булгандыр, барсы да булгандыр инде. Ул теге гармончы булганына гына гашык булып кавышу булмагандыр. Ул инде үзе бик мине озак итеп эзләп тапты, озак итеп йөрде. Минем арттан дигәндәй, шулай гармонны да яраттым, үзен дә яраттым. Менә хәзер 47 ел бергә яшибез. Бүген Тимергалиевлар Салавыз-Мухан авылында 50 елдан артык гомер итәләр. Алар күптән инде муханныклар. Балалар, оныклар, бар туганнар җыелган шакларда да Марысабый кулына гармонын алып яраткан көйләрен суза. Дәрдә Ганкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар Мирим Абзалова сезнең белән сау булашам. Бездән аерылмагыз.